Эфирда яңалыклар вакыты. Студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Экологик яктан дөрес яшәү рәвешен ничек башларга? Экофестиваль сорауларга җавап бирәм. Кара күз фестивале. Мәйданчыклардагы тамашалар белән таныштырубызны дәвам итәбез. Ознакай районында учук бәйрәме үтте. Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе республика территориясендә урманнарда югары һәм гадәттән тыш янгын куркынычы саклануы турындагы шторм кисәтүен игълан итте. 17-24 июльдә Татарстан территориясендә урыны белән урманнарда югары, ягъни 4 класслы һәм гадәттән тыш 5 класслы янгын куркынычы саклана. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда кабат урманнарда калуга чикләүләр кертелде. Гражданнарның урманнарда булу, аларга транспорт чаралары керүе тыела. Бу юлы чикләмәләр 28 июльгә кадәр гамәлдә булачак. Быел урманнарда янгын куркынычы югары булу сәбәпле беренче тапкыр шторм кисәтү 13 апрельдән 20 апрельгә кадәр игълан ителде. Искәртеп узабыз, республикада урман җирлегендә янгыннар рәсми рәвештә теркәлмәгән. Шул ук вакытта даими рәвештә үлән яну турында хәбәрләр барлыкка килә. Башка темаларга. Без кулланучылар җәмгыяте чорында яшибез. Безне реклама һәм маркетинг күбрәк әйберләр сатып алырга ышандыра. Ләкин монда яшәү рәвешенең үз бәясе бар. Экологик проблемалар килеп чыга. Экологик яктан дөрес яшәү рәвешен ничек башларга? Бу хакта Бөгелмә халкына экофестивальдә сөйләделәр. Чара хакында тулырак махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева материалында. Экология темасы беренче урында. Шәһәрнең үзәк мәйданында кирәкмәгән әйберләрне ничек эшкәртергә икәнен күрсәтәләр һәм аның техникасы турында сөйлиләр. Мәсәлән, 1-2 пластик капкач алып велосипедка утырасың, педальләрне әйләндерәсең, шулай итеп пластик капкачларны ваклыйсың. Аннары аларны эретеп пластик брелок ясыйсың. Мы работаем от обычной розетки 220 вольт, это проинжектор, а велошредер требует только человеческие усилия. Шәһәрнең үзәге акыллы куллану мәйданына әйләнгән. Монда сату гына түгел, тарих белән бәйле булган төрле әйберләрне дә сатып алырга мөмкин. Шул исәптән винтаж һәм ретро әйберләр. Бу китаплар, савыт-саба, картиналар. Мы успели уже купить себе одежду, и тут достаточно хорошие цены для ярмарки. И, в принципе, здесь очень интересные объекты, которые продаются. Интересные украшения, большое разнообразие, что удивительно. Мы думали, как-то поменьше всего будет. Мы вообще, в принципе, впервые на такой ярмарке у нас в городе. Нам все нравится. Чараны оештыручылар товарлар гына түгел, икенчел чималны эшкәртү буенча мастер-класслар да тәкъдим итә. Өлкәннәр һәм балалар өчен төрле квестлар, картиналар күргәзмәсе, курчак театрын, спорт чараларını оештыра. Пригласили группы из Татарстана, из Башкирии, из Ижевска, и будут выступать наши ребята, тоже Бугульминская у них группа. Они тоже как бы для них такая сцена. И, ну да, будут мастер-классы. Мы надеемся, что сегодня вот нам с погодой повезло, спортивные соревнования будут. 4 организации своих команды представили, так что сегодня, надеемся, все пройдет хорошо. Экофестиваль күп кенә бөгелмәләрне рухландырды. Алар тормышка карашларын үзгәртеп, экологик тормышта яшәргә әзер. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Кара күз фестивале старт алу программасының белем күнекмәләр арттыру өлеше мулдан оештырылганын без инде әйтеп үткән идек. Мисал өчен тимерчелек белән кызыксынучылар этник мәйданчыкта үзләрен сынап карый алды. Укырга, фикер алышырга яратучылар книжный клуб мәйданчыгында берләште. Кулларына буяулар алып, рәсем төшерергә теләүчеләр өчен оештырылган мастер-классларны Лина Хәсән шунда күреп кайтты. Узган елларда рәсем сәнгате буенча мастер-класс Нефть институты скверында гына уза иде. Шәһәребез халкы һәм кунаклары арасында рәсем сәнгате буенча уздырылучы мастер-классларга карата булган кызыксынуны күреп, Кара күз фестиваленең оештыручылары быел тагын бер мәйданчык өстәгән. Ул да булса сәнгать мәктәбе алды. Это мастер-класс по живописи. Он проходит здесь, вот в скверике художественной школы, и есть еще один в сквере Огни института. Там человек 60. Может быть, чуть больше. Здесь, наверное, человек 40-50. Ну, где-то вот больше 100 человек в этот раз мы решили осчастливить. Саф һавада үз эшләренең осталары рәсем ясау техникаларын җентекләп аңлатып булган сорауларга җавап бирә. Әлбәттә, Әлмәт халкы да, кунаклары да кәеф күтәрелү һәм иҗатка якынаюны җаны тәне белән тоя башлый. Без килдек беренче тапкыр.
мастер-класска безгә бик ошый. Шундай кешеләр күп килгән. Менә ясадык рәсем. Беренче тапкыр ясыйбыз, но җиңел өйрәтәләр. Бик әйбәт, рәхмәт ясын. 6 августка кадәр баручы Каракүз фестивале кысаларында һәр шимбә калабызның 2 скверында рәсем сәнгате буенча узучы мастер-классларда бушлай катнашып була. Лина Хәсәншина, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз фестивальләр фестивале дисәк тә була. Җомга, шимбә калабызда этнофестиваль узса, шимбә, якшәмбе урам театрларының фестивале үтте. Быел Әлмәттә 3нче тапкыр Легкие крылья җиңел канатлар бөтен Россия урам театрлары фестивале яңадан үз тамашачысын искиткеч программасы белән сөендерде. Безнең иҗат төркеме дә спектакльләрне карап, артистлар белән аралашып кайтты. Легкие крылья Татарстанда беренчеләрдән булып профессиональ урам театрларын берләштергән фестиваль. 3нче ел рәттән Әлмәттә узучы театраль тамашада тамашачылар да бик теләп катнашучыларга үрелә. Әлеге лабораториядә карнавал башлануга 2 сәгать кала. Картоннан һәр теләгән шәһәребез халкы һәм кунагы үзенә карнавал костюмын ясый алды. Мәскәүнең Картони дәүләт урам театрының лабораториясе драма театры алдындагы мәйданчыкта урнашты. Алар әлмәтләр белән бергә перформанс булдырды һәм җиңел канатлар бөтен Россия урам театрлары фестиваленең 2нче көнендә тамашачыларга тәкъдим итте. Замечательный карнавал, шикарный, просто нет слов. Мы очень довольны вообще наблюдать это, видеть это. Ощущения просто непередаваемые. Все замечательно, настроение шикарное, ну все круто вообще. Карнавал йөреш, спектакльләр, перформанслар, фантастик образлар. Бу сүзләр әлбәттә илебезнең странствующие куклы господина Пежо, пластилиновый дождь, легкие крылья һәм башка урам театрларының бергәләп булдырган мөхите. Мондай чаралар кирәк инде әлбәттә, халык масса күләм оештырылган чараларда халыкның күңеле күтәрелә, на самом деле. Очень приятная, веселая атмосфера в городе. Очень интересно. И столько разных костюмов, все такие разные и оригинальные. Мы каждый год, получается, выходим смотреть именно этот фестиваль «Каракуз». Такое масштабное мероприятие. Еще длится оно как бы несколько дней по выходным, чтобы все смогли именно увидеть каждый день, как бы пройтись, посмотреть. Чыннан да, шәһәребездән читкә китмичә дә җәйне күңелле мәдәни итеп үткәрү мөмкинлеге белән әлмәтлеләр бәхетле. Фестиваль Әлмәтебезнең кара алтын башкаласы гына түгел, республикабызның мәдәни үзәге икәнен дә күрсәтә. Каракүз фестивале дә аның кысаларында узучы башка фестивальләрдә Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән оештырыла. Это телевидение, это бабушка. Я хочу сказать, что жарко. И все время кричат, это просто невозможно. Я пожилой человек, можно хоть немножечко тишины, хоть иногда. Ну что это такое в самом деле? Оештыручылар сүзләренчә, фестиваль елдан-ел зурая һәм тамашачылар географиясе илебезнең төрле почмакларыннан килүчеләр белән арта бара. Уже в 3-й год вы посмотрите, сколько на площади собралось народу, сколько по улице Ленина растянулось жителей, гостей города. Действительно, теперь люди в июле планируют свои отпуска, выходные, уикенды для посещения фестиваля уличных театров. Уфа, Санкт-Петербург, Әлмәт, Пермь, Антоновка авылы һәм төрле шәһәрләрдән килгән урам театрлары кәеф һәм хатирәләр бүләк итә. Безнең фестивальдә 180 кеше катнаша. Уфадан, Казаннан, Пермь, Самара, Мәскәү, Санкт-Петербургдан. Алар безнең фестивальгә зур шатлык белән килделәр. Безгә мизгелләрне күрсәтергә. Быел һавада да перформанслар башкарыла. Беренчеләрдән булып Самарның пластилиновый дождь бәйсез урам театры чыгыш ясады.
Мы привезли из Самары перформанс на кране, вот на высоте мы работаем, поэтому мы работаем на точке неба. Вот, перформанс про добро-зло, как обычно, у нас тут есть большие 5-метровые ростовые куклы, работают вот ферма такая в виде символа ловцы снов, где на этой ферме работают люди подвешенные, там где-то вот везде развешаны и так далее. Так что визуально там в финале у нас получается такой, ну, на вид такой большой-большой ловец снов. Катнашучылар арасында яңалардан Максим Кагин. Аның чыгышын сокланып караган арада баш өскә күтәрелгән килеш калыр мөгаен. Я занимался, это экстремальный спорт. Вид спорта называется slackline, дословно слабая линия, а на высоте highline. Это не канатоходство, тут стропа, и она шатается, в то время как канат, он неподвижен. Так много театров со всей России, ну, я, по-моему, такого нигде не встречал. Даже в Москве, когда там в Новый год тоже там артисты повсюду, по-моему, не такой масштаб. Чыннан да, кем белән аралашсак та югары дәрәҗәдә оештырылган чарадан һәркем канәгать калган ишеттек. Нефтче мәдәният йорты мәйданчыгында да, Каскад Прудов паркында да 2 көн дәвамында урам театрлары артистларының чыгышларын карау мөмкинлеге булдырылган иде. Линия Хәсәншина, Дамир Курбанов, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы Якты Күл авылында Чуваш милли бәйрәме Ушук тантана ителде. Әлеге дини йыланың асылы Чуваш Алласына кырбан чалу белән бәйле. Бәйрәмдә безнең коллегаларыбыз да булып кайтты. Якты Күл Азнакай районында бердән бер Чуваш авылы. Авылы зур булмаса да халкы тырыш бердәм аның. Бергәләп эшлиләр, бергәләп ял итәләр алар. Бәйрәмгә җыйналган халыкны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев котлап, иң ихлас теләкләрен җиткерде. Барыгызны да менә шушындай милли бәйрәм, матур бәйрәм, күңел көрлеге бәйрәме белән, нинди бер чисталык бәйрәме белән, Учук бәйрәме белән район җирлеге исеменнән, район җитәкчелеге исеменнән чын күңелемнән тәбрик итәсем килә. Барыгызга да исәнлек, саулык булсын. Юла үтәп, Казаннарда курбан тәкәсе ите һәм 4-5 төрле ярмадан изге бутка пешерелде. Кунаклар һәм тамашачылар өчен концерт программасы һәм популяр халык уеннары оештырылды. Дуга укылганнан соң барлык катнашучылар һәм кунаклар изге бутка белән сыйландылар. Чарага шулай ук башка төбәкләрдә яшәүче Чуваш милләте вәкилләре дә килгән иде. Ушук бәйрәме 2019 елдан башлап ел сайын үткәрелә һәм җирле Чуваш халкының үзенчәлекле традицияларын һәм гореф-гадәтләрен саклап калуга ярдәм итә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.